Биюшеге сүз әйтмәгез, бии остара диләр. Язгы каникуллар чорында район балалар сәнгать мәктәбендә бик күп тамашачы күңелен яулап алган. Гүзәл Гаптикеева җитәкчелек иткән Акбузат хореографик бию ансамбленең кызлар һәм егетләренә Туймазы районыннан махсус чакырылган хореограф, тамырлары белән Юлдаш авылыннан булган Башкортстан Республикасының от казанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясе хөкүмәтенең Россия күңеле премиясе иясе Миңле Әхмәт Зарипов мастер-класс үткәрде. Биючеләр әйткән биюнең скелетын куйдык инде. Менә хәзер тагын 1-2 көн үзләштерәбез, әзрәк шомартабыз. Соңыннан аларның менә репертуарында Зарифа дигән бию бар. Аллаһы бирсә вакыты җитәр дип уйлыйм. Аны да әзрәк чистартабыз инде, тазартабыз. Мин бик шатман менә район җитәкчеләре тарафыннан уш китмәле игътибар бирелә менә бөтенләй гомумән бию сәнгатенә, Акбузат коллективына костюмнар тегәләр, читекләр тегәләр. Яшь биючеләребез остазларыннан зур теләк белән профессиональ бию серләренә төшенде. Хореографияның тылсымлы алымнарына өйрәнде. К нам приехал Миңле Ахмет Хатипович и поставил новый башкирский танец. Нам очень нравится. Танец очень сложный, много прыжков и очень быстрый темп. Но несмотря на это, мы пытаемся вложиться на все 100. Очень рады, что нам удалось поработать с таким хореографом, как Ахмет Хамитович. Мы знали очень много важного и донесли большой опыт. Приходите к нам танцевать! У нас круто! 29 апрель Халыкара бию көне уңайыннан бию ансамбле коллективы тамашачыларны яңа өйрәнгән бию белән сөендерәчәк. Инде яшь биючеләребезгә яңа иҗади уңышлар, матур чагу биюләр белән сөендерүләрен теләп калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.